Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бездә бүген кунакта 11нче сыйныфны тәмамлаучыларның әти-әниләре. Казаннан Фәннур әфәнде Хәсәнов, аның улы быел Казанның 2нче санлы татар лицейын тәмамлый. Фәннур әфәндене танылган алып баручы буларак та беләсездер. Подкастка мин һәрвакыт үземнән яхшырак сөйләүчеләрне чакырырга тырышам. Хәерле көн, Фәннур әфәнде. Hayırlı gün kaderli dostlar, hayırlı gün muhterem cemaat. Eşraşubuz, görüşübüz, hayırlı saatte bulsun. Çakırığınız için bizге рахмәт. Тагын бер кунагым Башкортстанның Ишембай шәһәреннән Алия ханым Рысаева. Аның да бер улы, аның да бер баласы быел мәктәпне тамамлый. Хәерле көн, Алия ханым, ничек анда сездә Башкортстанда бүген хәлләр? Исәнмесез, көннәр бик матур, исте. Бик шатмын сезнең белән очрашуга, сөйләшүгә кушылуыма, зур татар дөньясына кушылуым белән бик шатмын. Рәхмәт сезгә чакыруыгызга. Шулай ук Уфадан мин бер әнине дә сөйләттем һәм ул андагы хәлләр белән таныштырып узды. Мин аны монда яңгыратырмын. Мәктәпне тәмамлау булай да җиңел түгел, менә мин үземнән дә беләм инде аны. Күпме еллар узса да ул һаман истә. Быел менә икеләтә авыр булды кебек. Чөнки чыгарылыш сыйныф укучылары соңгы 2 айларын дистанцион рәвештә укырга мәҗбүр булды. Бердәм дәүләт имтиханына да әзерлек шул өйдән генә булгандыр инде, әле менә соңгы кыңгырау бәйрәме дә юньләп уза алмады. Бигрәк тә кызларны кызганып куйдым, әзерләнгәннәрдер инде, алъяпкычлар әзерләгәннәрдер инде, ак тасмалар сатып алганнардыр инде. Сездә уздымы соңгы кыңгырау бәйрәме? Ничек узды? Менә шуннан башлыйк әле. Күңел төшенкелегенә бирелү булмадымы балаларыгызда? Үзегездә дә инде менә. En birinci şiratта келгәндә bu менә афатның килүе әлбәттә балаларның күңеленә ниндидер бер уңайсызлык та салгандыр. Әлбәттә бездә дә җайсызлык, өйдә бикләнеп утыру дигән әйбер бигрәк тә инде мин профессиям буенча артист кеше, узак еллар Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә җырчы буларак та, алып баручы буларак та эшләдем. Хәзер инде Татарстан Россия бер Татарстан телевидениесендә алып баручы буларак хезмәт итәм. Өйдә бикләнеп тору бигрәк уңайсыз, җайсызрак кебек тоелды. Ияләшмәгән без дигән артистлар яшәгән тормышы диләр бит, шуның шикелле яшәгән тормышына ияләшкән хатыным минем профессиональ хореограф, биюче. Беребез җырчы, беребез биюче дигән шикелле балалар кем булып туа торгандыр, андыйлардан һәммә ләкин уйнап килеп җырлап бикләнеп тору аңа да шулай уңайсызрак булган кебек сиздек. Көтелмәгән җирдән микрофоннар ашагына дәресләр өйрәнү кебек. Бигрәк тә инде аның соңгы кыңгырауы. Ул бит инде кешенең күңелендә мәңгелеккә кала торган чираттагы бер әйбер. Менә мондый хәлнең соңгы тапкыр кайчан булганы бар иде икән, белмим, сугыш вакытындадыр бәлки, менә соңгы кыңгырауның шалтырамаган. Сугыш вакытында да булмагандыр мондый хәл. Миңа калса 42нче елны менә безнең авылда, мәсәлән, мин Стәрлебаш районы Тәтәрархан авылыннан тугышым белән. Анда урта мәктәп ачканнар 42нче елны. Һәр бер елны чыгарылыш класслары бар. Менә архивларны карасаң. Шуңа күрә андый хәл бер кайчан да булмагандыр, минемчә, менә безнең белгән чорда. Менә бу инде чынлап та балаларның бер этаптан икенче этапка кеше тормышындагы бер мәл бит инде, бер якты из калдыра торган мизгел булырга тиеш иде бит шушы. Шушы булмады инде. Әле менә сез 25нче майда сезнең булгандыр, бит онлайн булдымы сезнең? Бу 30нда булырга тиеш дигән әйбер. Бездә 29нда, менә без йомга көнне көтәбез. 29нда онлайн. 25ндә алдагылар өчен 9лар һәм башкалар өчен. Безнекеләр 30нда гына дип беләм әле мин. Вот без 29-на әзерләнәбез. Бу инде классны бизәү, тактаны бизәү һәм анда укытучылар утырачак. Онлайн менә шушылай Zoom аша балалар онлайн соңгы кыңгырау бәйрәме үткәрәчәкләр.
Bizniki bilan min әле сезнең белән очрашудан соң музыкаль аппаратураларымны җәеп куям. Өйдә монда бүлмәмә микрофоннарны җып, соңгы кыңгырау дигән җырны башкарып, мин аны мәктәпкә тегендә лицейга җибәрергә тиешләр, алар аннан нәрсәдер әйбер ясарга тиешләр. Безнең дә менә шушындыйрак, без инде артист түгел, без әз генә шунда сөйләшәбез. Шуңа күрә без иптәшем белән Отанкәләр исеменнән котлау язып, видеога язып җибәрдек һәм анда монтировать итеп котлау эшлиләр. Менә шундый форматта булачак. Дөнья үзгәрде әйме? Дөнья үзгәрде. Чынлап та ул менә балаларга бер уйласаң, ул яңалык түгел кебек. Чөнки дә менә балалар уже 11 класс, 10-11 класста бит инде ныклап ЕГЭга әзерләнү барышында, алар ныклап алып вебинарлар аша әзерләнделәр. Уже вебинарлар аша әзерләнү аларга ничектер гадәткә керде. Алар өчен бу русча әйтмешә в порядке вещей. Аларга җиңел бирелә, алар тере контакттан башка да яши алалар. Миңа калса, алар моңа бик исләре дә китми кебек. Торалар да кнопкага басалар, дәрес башлады, әйшәләр, алар өчен миңа ничектер уңайсыз кыйынсыну кыңгырауны ишетмәскә дигән әйбер белән мин, алар үзләре аңа бик игътибарда бирмиләр бугай. Бирмиләр. Шуннан менә минем кызым 9 классны бетә, кече кызым. Ордан җылым 11-не бит инде. Сез бик бай ханым икән. Эш бала, анагымда бар. Мин кичтән карап куям сәгатьне, класс җитәкчесе җибәрә безгә расписаниене. Шуның буенча мин иртән буларны уятам. Алар әле 5 минут кала гына уянып, бер күзләрен ачып, телефонны кабызалар. Шуннан дәрескә керәләр, синдә яткан килеш. Менә шулай дәрес башлады. Шуннан җайлап. Без инде монда коридорда аптырап йөрибез. Тырдым икән бу. Дәрес башланды микән, нәрсә микән диеп, аптырап йөрибез. Шулай шуңа күрә аларның башлары да катмый, исләре дә китми. Шуннан менә бу соңгы кыңгырау бәйрәменә, чыгарылыш бәйрәменә бит инде әзерләнү, бигрәк тә Отанкәләр ныграк без хафаланабыз, ныграк без әзерләнәбез. Шулайрак кебектер. Ничә айлар буе бу сөйләшүләр бара инде дә. Иң беренче башта бит инде кайда үткәрәбез, ничек үткәрәбез, нинди күлмәкләр алабыз, кайда утырабыз, чәй эчәбез, ничек таң каршылыйбыз дигән әйберләрне ничә тапкырлар җыелышларга килеп, ишеп йөрдек тә Ходай Тәгалә матур иттереп куйды. Сентябрьдә беренче ата-аналар җыелышында ук сөйләшә башлаган идек шушыны. Балалар Отанкәләргә салыштылар. Отанкәләр барсында кайгырта. Алар аның бик үк теге аңлап та алар Әмин таба алмыйлармысың? Бәлки бер 10 елдан соң 15 ел шаян таушана. Әгәр дә теге көндә мәктәпкә барып йөрсәләр, шунда бер общий массада алар түгәрәктә атмосфера булыр иде. Атмосфера булмаганчтан балаларның менә шушы бәйрәм атмосферасын сизүләре юк. Шуңа аларда әзерлек тә юк. Шуңа Отанкәләр әзерләнәләр, балаларга алар хәзер инде как бы теге бу инде хәзер булмый. Шуңа күрә ЕГЭга әзерләнәм дип алар шуның белән мәшгуль. Менә ЕГЭга әзерләнү әлбәттә ансы икенче, әмма менә икенче яктан карап уйлай башласаң, менә аларның дуслыкларының ныктасы куелмый кала. Еллар буе 11 ел бергә укыган балалар, оешкан балалар бүгенге көнгә килгән вакытта 2 ай, 3 айдан бирле инде аралашмагач, соңгы звонок белән матур иттереп саубуллаша алмагач, ничектер аларның дуслык ягы, мөнәсәбәтләре дә озакка тагын тиякка бара алыр микән дигән әйбердә буларга мөмкин кайберләрендә. Менә сездә ничек булгандыр? Бездә соңгы 2 елда мәктәпләрдә икенче сменаны бетерү өчен, менә шәхсән безнең гимназиядә 3-9 класстан бер генә 11 класс калдырдылар.
Калган балалар бүтән мәктәпләргә таралды, техникум училищеларга таралды. Шуның белән теге менә бер коллектив, беренче класстан килгән коллектив югалды. Алар дуслашырга да өлгермәделәр фактически. Шуннан әдәм баласы бит инде ул эштә берәр ответственный мероприятие үткәргәндә дуслашалар, бер-берсен сыныйлар. Кем икән шунда күренә эш вакытында. Менә шушы эш бит инде булып чыкмады, балалар үзләре бер-бердә оештырмыйлар. Шуңа күрә менә на самом деле шушы дуслашу, ныгыну и теге киләчәккә ул бит әле тәҗрибә туплау, шушы мероприятиеларны организовать итәргә. Шул ук даже акча җыю, ул да зур эш. Шигырьләр язу, җырларны төрлечә итеп төрләндереп, музыка подбирать итү, алар зур эш. Менә балаларның менә шушы тәҗрибәсе булмаячак. Институтта укырга менә шушысы булмаячак. Чыгарылыш кичәсе дә булмаячак микән инде. БДИ бердәм дәүләт имтиханнарын күчерделәр бит. Бәлки аннан соң, бәлки июльдә яки анда инде кызыгы калмый дип әйтерләр микән. Ул хакта сөйләшү бармы? Предварительно гына сүз бара инде 30 июльдә, бәлкем булыр чыгарылыш кичәсе дип. Но ул вакытка балалар калырмы, юкмы? Әллә мин күрәлмичә калдым. Кайсы көн үткәрергә дигән әйберләр күтәрелми ахры әле. Барыбер нидер булып кебек. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Бердәм дәүләт имтиханына әзерлек ничек барды? Өйдән укыдыгызмы, репетиторлар ялладыгызмы? Бүген карап утырдым. Казанда репетиторлар шушы бердәм дәүләт имтиханына әзерләүче репетиторлар ул 900 сумнан башлана икән бер дәресе. 2000 ярымлыклар да бар. Менә атнасына бер генә тапкыр чакырсаң да, бер генә фәннән чакырсаң да ул бик кыйбатка төшә. Сезнең тәҗрибәгез ничек? Мин шун ихластан әйтәм, валлаһи дип әйтәм. Бүгенге ул суммаларның әйтелешендә ишеткәнем дә юк. Бүгенге көнгә кадәр әле түләүле укытучылардан файдаланганыбыз юк. Әллә инде үзебезнең укытучылар, мәктәпнекеләр әйбәт бирәләрме? Әллә балакайыбыз тырышлыгы бармы? Сүзләр булгалады, киңәшләшеп карый әле коронавирус диеп алынмадылар. Берничә генә шалтырату булды, кызыксынып карый әле, ничегрәк микән безнең балабызның бөеклеге ничегрәк микән дигән сорауларга җавап эзләргә иттек. Теге коронавирус диеп укытучылар алынмадылар. Минем яктан бары тик шул гына сүз. Мәктәптә курслар бармы шундый? Бердәм дәүләт имтиханына әзерләү түгәрәге курсы шундый түләүле кайбер мәктәпләрдә бар икән. Сездә булмадымы, Фәннүр абый? Андый әйберләр бар дип тәкъдим иттеләр. Мин кызыксынмадым да. Ягъни ул мәҗбүри әйбер түгел иде, әймен. Мәҗбүри әйбер түгел иде. Сендә кызыксынмадым. Нинди укытучылар барлыгында, кая нәрсә икәнендә, чөнки сөйләү буенча улыбызның укытучылары аңа кирәкләрнең күбесе әйбәт кебек. Дип, менә шулайрак кына җавап бирәм. Алия ханым. Безнең улыбыз инде мин репетиторларга йөрмим диде. Ул баштан ук әйтте. Шуннан үзе интернет аша вебинарлар алып баручы кешеләрне табып, менә шушы вебинарлар аша әзерләнде 2 ел буена. Мәктәптә курслар оештырдылар: физика, математика, русский языктан, основной химия, биология менә кирәк фәннәр буенча. Анда теләгәннәр йөрделәр. Безнең улыбыз йөреп карады да башта, тоже сентябрь башларында ошатмады. Миңа үзем әзерләнгән ныграк ошый, мин үземне яхшырак беләм, яхшырак аңлыйм тегеләр сөйләгәнне вебинар аша дип. Анда аларның теге обратный связь дигән нәрсә дә бар, шуңа күрә шулай дип әзерләндек. Хәзерге вакытта алып бара торган эшебез дөрес булырмы, юкмы, анысына без әйтә алмыйбыз. Бераз кирәк булган икән дигән өмет калырмы, әйтем булырмы? Булган икән, без дөрес юлдан бардыкмы дип әйтү, балабызның теләгенә, үзенең белеменә үзе ышануы дөрес булган дип әйтү, ансы инде берәр айдан экзаменнар биргәч сөйләшербез. Иртәгә нәрсә буласын белмибез. Шуңа күрә бөтенләй дә кыен андый бәя бирергә.
Алия ханым, ул вебинарлар түләүле идеме? Ягъни ул интернет Түләүле. Алар бик күп андый ниләр сайтлар. School, шуннан Master School, шундай күп ниләр. Бер фәннән, мәсәлән, берничә кеше алып бара. Кайсы сиңа якынрак ошый, темпераментың буенча, сөйләшү буенча, аралашу буенча ул сайлап алып, шуның белән эшли. Ярты елга, мәсәлән, сатып ала икән вебинарларны, 6-7 мең. Ул күпкә арзанрак барып төшә. Вакыт экономиясе буенча да бу рәхәтрәк, җиңелрәк инде. Тиз генә дәресләрен эшләде, җавапларын җибәрә ала турыга бит инде. Монысы да җайлы. Шуңа күрә без аңа каршы килмәдек. Аның темпераменты буенча да ул аңарга килешәрәк кебек инде. Шуңа күрә шушын буенча барды, Алла берсә барып чыгар дип уйлыйбыз. Сезнең Казанда инде ул хаклар икенче, әлбәттә, бездә инде бәләкәй шәһәр бит инде бездә. Бездә 450-500 тирәсе инде менә 11нче классларга, уртанчы класслар тирәсе алар 350-400 тирәсе. Бездә инде хаклар икенчерәк. Ну, бездә бит инде доход дигән нәрсә дә икенче, шуңа күрә инде ул соразмерно, наверное, Аның доход дигәне бездә дә шул инде. Алай дигән аерым өстәмә биреп тормыйлар әле. Уфадан гүзәл исемле әни безгә шулай ук үзенең тәҗрибәсе белән уртаклашты. Мин аны сезгә тыңлатып китәм. Репетиторлар әгәр дә ЕГЭгә әзерләсәләр, хаклары 900-дан башлана. Безнең, мәсәлән, общество дәресе 900 сум, академ час өчен, математика дәресеннән 1200-дан түлибез. Атнасына 2 мәртәбә һәр дәрестән утыра инде бала, чөнки төплерәк белсен өчен дип тырышабыз. Дәрес вакытында әлбәттә укытучылар бирәләр. Әмма ләкин бала ишетмәскә мөмкин, аңламый калырга мөмкин, кайбер темаларны тиз генә үтеп китү дә була бит инде. Дәрес вакытында укытучы бөтен сыйныфны бер бала өчен көттереп утыра алмый бит инде. Тема үткәннәр, аңлаган, аңламаса, менә шулай репетитор белән тырышабыз инде. Репетитор мәҗбүри түгел, әмма ләкин мәктәптәге дополнительный курслар алар түләүле, алар менә почти мәҗбүри дигәндәй. Чөнки бала укытучының яхшы укучылар списогына эләгер өчен һәм әлбәттә инде күбрәк укытучы бу балага игътибар итсен өчен, мөнәсәбәте әйбәт булсын өчен, ата-аналар үз кесәсеннән шушы дополнительный курсларга түлиләр инде. Карантин вакытында бу курслар тукталып торды. Ата-ана әзрәк тынычланып, һава сулый башладылар, кашелягыбыз да шатланып китте. Укытучылар әзерли, әйе, чөнки аларга да үз авторитетын күтәрергә кирәк. Безнең менә урыс теленнән нык әйбәт аңлаталар. Укытучы яшь, 1нче выпуск от иде алып барган, шуңа тырыша инде. Математика дәресеннән класс җитәкчесе ул балалар өчен көйүп тора. Дәрес вакытында кабат аңлата, әти-әниләр белән дә гел бәйләнештә тора. Төннә шылтыратабызмы, иртән шылтыратабызмы, һәр соравыбызга җавап табып бирә, безне тынычландыра, балаларны тынычландыра. Әмма ләкин андый укытучылар бик сирәк әлеге вакытта. Мин 3 бала әнисе буларак моны әйтәләм дип уйлыйм. Соңгы 3 елда ныклап алып мәктәпләрдә укытучылар җитми. Мәктәпләрдән укытучылар китеп беттеләр. Менә безнең гимназия шундый көчле ныклы гимназия, минем улым шуны бетте. Ул бетергәндә гөрләп торган гимназия инде 8 ел элек бу. Әлегә калдылар, киләләр яшьләр тәҗрибәсез. Инде беренчедән шуннан хатын-кызлар декретка китәләр. Олылар, картлар түзелмиләр хәзерге кыенлыкларга. Исәнлек тә җитмидер инде, түземлек тә җитмидер, шундый кыенлыклар да бар. Күп карт укытучылар киттеләр. Шуннан соң икенчедән зарплаталар укытучыларның бездә бигрәк тә түбән, бик әрниләр инде. Шуның белән доплаталар килеп җитми диләр, дөрес булса инде. Шуның белән көчле укытучылар эштән китеп, репетиторство белән генә өйләрендә шөгыльләнәләр. Менә шушындай зур проблемалар бар бездә. Шуңа күрә дә менә быел без инде ата-аналарны әчендек, яхшы укытучылар калмады безнең балаларны әзерләргә. Мин үзем
90-нчы еллар ахырында тәмамладым мәктәпне, 98-нчы елда. Ул мәктәбе инде бернинди репетитор дигән әйбер дә юк бит инде. Әле бердәм дәүләт имтиханы да юк бит әле ул вакытта. Шулай да хәтерлим, имтиханнар тәмамлангач инде әни укытучыга, рус теле укытучысына бер чиләк җиләк җыеп илтте. Үзенә күрә бер шундый нәрсә булгандыр. Элек ул кадәр теге укытучыларга бүләкләр зурлап бирү дигән әйбер дә юк бит инде ул мискинкәйләре безгә. Һәркайда иң беренче чиратта менә теге бүләкләр бирү дигән әйбер инде ул укытучыга хөрмәт. Хәзер бит ул хөрмәт дигән әйберне икенче якка борып китәбез мәгънәсе. Бирдеңме, димәк, син нәрсәдер эшләгән дигән килеп чыга. Сезнең вакытта, бигрәктән менә минем заманада ничә еллар үткәннән соң да ул профессия кешеләрен һаман да учыбызда йөртәбез. Шуның кадәр хөрмәтле кешеләр. Мин бер вакытта гына класс җитәкчемә әйбәт бит, герой олыгаеп, телевидение работнигы булып, анда ул вакытта артист идем микән әле. Айтым да, апа, сез дә әзрәк кенә улыгайгансыз инде. Сезгә апа дип дәшергәме, инде әби дип дәшсәң дә ярыймы? Беләсезме, бүгенге көнгә кадәр оялам. Укытучы бер вакытта да әби булмый ул. Картайгач та апа булып кала. Менә Фәнүрәве, ул бит инде хөрмәт килгән бит. Ул бит элекке укытучылар балаларның тормышында нинди зур роль уйнаган. Минем әнием 40 ел буена мәктәптә укытты. Аның балалары хәзер инде 81 яшьтә, балалары һаман киләләр. Сез әйтүчә Фәрида апа дип киләләр. Ул инде хәзер онытып та бара инде укучыларын дигәндәй, булган тарихтагы әйберләрне дә онытып бара бәлкем. Но балаларның тормышында, һәрберсенең тормышында нинди дә булса, ул бер из калдырган. Алар һәрберсе сөйли аны. Менә сез шунда шулай әйтмәгән булсагыз, безнең тормыш булай булмас. Мин андый булмас, инде алар менә сөйлиләр. Ул чынлап та элек укытучылар шулай булган. Хәзерге укытучылар, менә үземнең балаларымның тормышынан әйтәм инде мин аны. Мин үзем дә педагог, но мин мәктәптә эшләмим. Хәзер алайтып контакт юк бала белән укучы арасында. Укытучы ата-әниләр арасында да юк. Чисто профессиональ аралашу гына. Чисто профессиональ аралашу. Дәресен бирде, ул чыгып китте. Аннан соң дәрестән соң ни булганын алар белмиләр дә, аңа җавап та бирмиләр. Алар аның өчен сорамыйлар да ата-әниләрдән дә. Шуңа күрә менә шушы ул зур бер звено төшеп калды укытучыларның. Шуңа күрә балаларның да ата-әниләрнең укытучыларга шушындый мөнәсәбәт хәзер. Бу ниндидер теге хезмәт күрсәтү, әйме? Хезмәт күрсәтү кебек калып бара. Күрсәтү икенче хәзер. Әле яры теге исәнләшеп, сез дип сөйләшеп, матур итеп елмаеп китсәләр, менә уже моңа да риза буласың хәзерге балаларның мөнәсәбәтенә. Фәнүр абый, сезгә сорауым, сезнең татар лицее, әйме? Сезнең анда фәннәрне татарча укыдылармы һәм бу бердәм дәүләт имтиханын бирергә комачауламасмы? Безнең лицейда аның башланган көненнән үк 4 телдә аралашу бара. Татар теле укытучысы белән татарча, рус теле укытучысы белән русча аралашалар, инглиз теле белән инглиз телендә генә сөйләшәләр, аннан соң төрек теле, төрекчә сөйләшәләр. Бөтен әйбер дә татар телендә генә бара дип әйтмәс идем. Бер телдә генә монда сөйләшеп, бала шул уңайсызлык килмәсме дигән сорауга миңа калса, бала бөтен телне белсә әйбәтрәк. Белем туплау нинди телдә дә зур авырлык, зур хезмәт ул. Аны җыеп барып, үзең белемеңне шул телдә аңлатып бирү миңа калса жайлыдыр, уңайсыз түгелдер. Мин математиканы әйбәт беләм икән. Аны татар телендә дә аңлатып бирәләм мин. Рус телендә 2-2-гә кушкач 4 булганын ничек тә аңлатып биреп була торгандыр. Татар телендә генә укыса да, бәлки математиканы. Бердәм дәүләт имтиханы рус телендә генә бирергә ярый бит инде. Математиканы син 11 ел буена татар телендә укысаң да, син аны рус телендә тапшырырга тиеш. Һәм теге кайбер ата-аналар ничектер ул татар мәктәпләреннән бераз куркыбрак та кала.
Менә ничек булыр микән биологиядан мәсәлән бирәсем? Мин гомерем буе татар телендә укыдым. Үземнең Мишәрстан җирлегендә Буа районында. Бу инде көлебрәк әйтүем. Татар телендә химияны да, физиканы да, математиканы да, bütün фәннәрне дә татар телендә укып, Педагогия институтының татар теле факультетін бетереп, бүгінгі көндә татар телендә телевидениедә бер авыз сүзсез русча сөйләүем миңа дөньяда урынымны табырга бер ничек тә уңайсызлык идем. Киресенчә, мин Татарстан бала, татар баласы дип, мин рәхәтләндереп турып сөйләшәм һәм миңа мәктәптә укыганым татар телендә генә бетне. Бернинди дә кыен. Миңа калса, бу теге бераз әтиәнинең үз өстенә бик күпне аласылары гына килмәүдәндер. Өйрәнсен рус телендә, аңа җиңелрәк булыр. Татар телендә укып танып бит тәрҗемә ясарга кирәк. Ул бит барыбер акыл үстерү дигән сүз әле. Минем әни башлангычта ул укыта иде инде, һәм ул әйтә иде, менә башлангычта бала туган телендә математиканы өйрәнсә, ул математиканы иң яхшы белә торган бала булачак дип. Безнең заманда biz rus телендә укырга, безнең заманда рус телендә укырга туры килде безгә. Менә авылда күз алдына китерәсез, әймен бер кәлимә рус сүзе белмисең, әле ул бит анда мультфильмнар да юк, кинолар да юк. Телевизорда караган бала түгел бит инде. 7 яшеңдә мәктәпкә барасың, сиңа әйтәләр. Менә бу балакаем слагаемое, монсы сумма, монсы вычитаемое, монсы разность. Ул бит башлангычта, мин аны гомергә дә онытмыйм, шул разность дигән сүзне ни әйтә алмый идем, ни исемдә калдыра алмыйм шуны. Һәм менә ул безгә барыбер ничек тә булса башлангычта менә шушы ниләрне авылда инде кичкенә бит инде татар телендә бирергә тырыша иде укытучы буларак. Аннары инде 5нче класска киттек, русча анда өйрәнәсең, барыбер өйрәнәсең бит инде русча. Әле менә безнең Башкортстан дусларыбызга әлбәттә тагы да уңайсызрак, аларга башкорт телендә белергә кирәк. Соңгы вакытларда шундый бер, менә сез укыган заманаларда башламаларда татар теле дә рус теле иде кебек. Аннан соң татар телен бераз читкәрәк куеп рус телен, башкорт телен кертә башладылар бугай. Буталып калулар күп булды минем хатırımның тормышымнан әйтә алам. Ул инде безнең нык авыр тема инде, бу инде менә мин үзем гомер буе теге Ши татар авылында туган кызмын. Зур авыл безнең инде элек инде ул зур авылларның районда 2нче авыл булган Старлыбаш районында. Ауданны гафу итеп куйган тамашачыларыбыздан. Безнең бу сөйләшү, безнең үзебезнең телебезне хөрмәт итүдән генә әлбәттә бернинди телне дә читкә кагып, булай гына өйрәнегез, бусын гына өйрәнегез диюбез түгел. Biz barımızda Tatar tilində, Başkurt tilində, Rus tilində, İngilis tilində, Fransız tilində mən yüzü pedensiyonda okudum. Rəxətləndirib öyrəndik, həm söyləşdik. Şulay, bizning rayonda Başkurt avulları da var, Tatar avulları da var. Әмма ләкин теге без менә гомер буе татарча укыган, татар мәктәбе булып килгән, физика, математикаларында татар телендә укылган мәктәп. Шуннан соң 90нчы елларда башкорт телен керттеләр, һәм дә икенче ул бит инде туган тел кебек керә безнең республикада. Национальный балаларга ул туган тел кебек бирә. Татар телдә туган тел, башкорт телдә туган тел. Һәм балалар бутала башладылар. Менә монда ниндидер каршылык килеп чыктымы инде отан-кәләр каршысыннан да, балалардан да. Хәзер авылда балалар русча сөйләшә, мин шуңа аптырыймын. Урамда балалар уйнап йөриләр, тыңлыйсың, ишетәсең, алар русча аралаша үзләре белән. Хәзер алар татар телендә, башкорт телендә кирәкми, аларга все, алар сөйләгәннәр үзләренә рус телен. Менә шуның кебек нәрсә килеп чыкты хәзер. Теге Атнабай әйтә бит, татардан да, башкорттан да урыс туа, вот бәлә дип. Атнабайның аның тагын бер әйткән сүзе бар. Татарстанда татар булу рәхәт, менә Башкортстанда татар булып, чынлап та татар телен без монда яклыйсыбыз килсә, әлбәттә, күп сөйләшкәнебез бар инде, моның турында күп аралашканыбыз бар. Мин үземнең менә фанатлар, татар теленең фанатлары белән зур эшләргә кирәк монда күп. Югалтмас өчен беренчедән. Яңадан тудыру өчен түгел, именно югалтмас өчен.
Азатлык радиосы Татарча подкаст. Сезнең балалар кая барасыларын беләме? Гомумән ничек уйлыйсыз? Менә 17 яшьтә кеше аңлый аламы үзенә киләчәктә нәрсә кирәген? Һәм балаларны үз иркенә куярга кирәкме? Яки укытучылар, ата-аналар ниндидер бер юнәлеш бирергә тиешме? Менә элек исегездә, менә бу безнең чорда булды инде. Bütün кеше юристлыкка барды, бухгалтерлыкка, экономист булам, икътисадчы булам диде бит инде. Нишләргә? Сезнең балаларыгыз ничек уйлый бу хакта? Фәнурауи әйтте бит инде ул тел буенча бара дип. Үзенең тәрбиясендә үскән малай ул тел буенча барга тиештер дә инде. Безнең инде монда әз генә җиңеллек нәрсәдә булды. Безнең гимназия булгач, 9 класстан соң бүләләр ике направлениягә. Берсе гуманитарий, берсе физико-математический, әле ул өченчесе дә бар, анда балалар бик күп түгел, химия, биологическое направление. Шуңа күрә монда инде уже 9 классны бетергәндә балалар үзләренең направлениесен, юнәлешен алдылар. Шуңа күрә монда инде укытучылар да рекомендация ясый, ата-әниләр дә үзләренең балаларын тыймлавын сизенеп, гаризалар язып, шулай дип балаларны бүлдек, шуның буенча алар киттеләр. Ләкин менә минем үземнең улым укыганда шулай дип киткән иде. Аннан соң тиз генә алыштырды да куйды ул юнәлешен. Андый нәрсәдә булды. Менә шушы 10-11 класста менә шушы вакыт бирү бик әйбәт булды, җайлы булды. Балаларга 2 ел уйлау, үзен үзе өйрәнү, шуннан соң егыларны сойлар өчен бит инде сентябрьдә уже гаризалар яза башладык без. Окончательно февральдә язылды соңгы гариза. Конкретно уже нинди экзамен бирәсен белеп. Шуңа күрә балалар ниндидер үзләрен үзе тыңлап, үзләрен үзе өйрәнеп, балаларга ниндидер вакыт бирелде, алар өйрәнде. Шуңа күрә ялгышкан хәлдә дә миңа калса бик зур ялгышлар булмастыр балаларның сойлавында дип уйлыйм. 6 класстан башлана балаларны ОГЭга әзерләү. Шуңа анда укытучылар моны сөйлиләр. Балалар шул вакыттан үзләрендә уйлана башлыйлар, башларында буталана менә шушы уй. Шуңа күрә баштан ук әзерлек бара балаларның ниндидер. Инде укытучылар беләләр, кайсы якка нинди склонность баланың бар, ата-әниләр беләләр. Шуңа күрә миңа калса бик зур бу кыенлык булмагандыр. Безнекеләрнең олы малай, бездә ике малай, бездә кыз, Ходай Тәгалә безгә кыз бирмәде. Әмма ярат киленнәр уң булсын, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә улыбыз биеп йөрде. 1 класстан 9га кадәр биеде. Әмма ләкин ул бит биючедер, артист булмый, ул банкир булды. Без анардан безнең юл белән барсын дип рәттә уйлаган кебегрәк иде. Әмма ләкин юк. Бусы шулай ук гитарада да уйнап карады, җырга да барып карады, тегеләйдә уякка да. Мансыз бала йөресен тик тормасын, шулай бит. Аннан соң безнең бит Мәскәүдән килеп эшләүче кемәл зур артистыбызның театр студиясе бар. Хабенский. Шунда йөрдек бит. Без аннан соң фехтование менә каршы якта гына спорт мәктәбе бар. Анда айрым тренерлар белән эшли башлады бала. Бу лицейга бардык та рәхәтләндереп торып берничә телдә сөйләшә хәзер. 6 сыйныфтан ук ниндидер бүленеш, ниндидер юнәлеш башланды дисез. Бер яктан караганда 12 яшьлек бала бүтән киләчәген карап куячак булып чыгамыни инде ул. Бүтән киләчәгенә шул бер юнәлешне сайлый да бара дигән кебегрәк. Баланың бераз үсешендә ниндидер юл күргәч, шул якка направление бирәбез кебек. Шулай бу юнәлештә, конечно, әти-әнинең роле кирәктер. Кирәктер балага әзме күпме дәрәҗәдә башлап юл күрсәтү. Әле бит ул 9-10 класста Алия ханым әйткәнчә икенче юлны алып китүе, ансы инде баланың үзеннәндер уку барышында күпмедер үзенең 17 яшьлек гомерендә ниндидер бер уйланулары дип әйтимме. Да зур фактор миңа калса. Ул бит әле кайбер бала иртәрәк өлгерә. Тормышның иртәрәк аңлый башлый. Кайбер бала 5 класстан үзләренә теге институтка барабыз да, бу институтка барабыз. Андыйлары да бар.
да бар. Кайбер кеше 2-3 курста гына аңлый, бу минем вуз түгел икәнен. Шуңа инде бакалаврдан 2нче институтка керү, хәзер менә шушындый мөмкинчелек булу менә миңа монысы ошый, әлбәттә. Магистрат любой вузга барып керде, 2нче образование ала. Шуңа күрә монысы менә плюс инде әлеге заманның. Элек ул целый бер институт беткәчтен, ялгыштым дип яңадан вузга керергә кирәк булса, хәзер инде менә шушындый җайлы ягы бар. Мөмкинчелек бар. Мөмкинчелек бар. Әйе, һәм миңа калса, аны үзгәртергә курыкмаска да кирәк, әйме? Син гомер бу Хәзерге заманда бигрәк тә курыкмаска. Хәтта уку йортын тәмамлап та киләс бөтенләй, ой, мин моны аңламаганмын, миңа бу кирәкме икән дип, кире үзең теләгән һөнәр алып чыгудан да курыкмаска, һәм бу нормаль әйбер, нормаль күренеш, һәм бөтен дөнья шулай яши хәзер. Беренчедән, любой образование алсаң да, бу тормышта без хәзерге заманда урын табырга мөмкин. Кулланырга була бу укуны. Шуннан икенчедән, шул хәтле күп мөмкинчелекләр, хоть курс битерсәң дә, яңадан өстәп, яңа профессия алырга мөмкин. Шуңа күрә безграничные возможности хәзер. Мин менә үземнең мөмкинчелеге азрак иде дигәннән Алия ханымның, мин үзем укытучы буларак укысам да, тормыш барышында артист булып һәм менә телевидение хезмәткәре булып киттем. Әмма ләкин менә бу хезмәтемдә теге вакытта алган татар теле, тел белемем әйбәт кенә булса да, миндә музыкаль белем азрак, сайрак. Миндә журналист сиземләве азрак. Менә шул вакытта мин икенче линия белән киреп укып китеп, тагын бер өстәмә белем алган булсам, менә анда тагы да миңа рәхәтрәк булыр иде. Менә нинди яхшылыклары бар. Вакытында сиземләү һәм вакытында алыштырсаң. Әйе, ниндидер бүгенге менә шикләүләр булуга карамастан, әйме, ниндидер вакытлыча дип әйтергә кирәк инде бу шикләрләр. Өметләник, вакытлыча шикләүләр булуга карамастан, мөмкинлекләр барыбер күбрәк һәм киңрәк. Шушындый өметле ноктада сөйләшүебезгә бераз нокта куеп торыйк. Рәхмәт сезгә катнашуыгыз өчен, Фәнүр абый, Алия ханым, зур уңышлар сезгә, балаларыгызга. Исән сау торыйк. Исән сау булыйк. Балаларыбызның шатланып, инде уңышларына сөенеп яшәргә булсын. Инде 1 сентябрларны студент булып балаларыбыз каршыласын, Алла бирсә. Алла бирсә. Аннан сөйләшәбез яңадан. Әйе. Тик онлайн укымасыннар, офлайн укысыннар, Алла бирсә. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында, Яндекс Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.